Bir ay davamında rayon medeniyet yurtunda avul җирлекләре сәхнә тотты. Башка еллардан аермалы буларак быел бер көнне 2 авыл җирлеге чыгыш ясады. Һәр җирлекнең дә сәгать ярымлы концерт әзерләргә мөмкинлеге булмаска мөмкин. Конкурсны оештыручылар шулай дип аңлатты. 18 авыл җирлеге 9 көн дәвамында үзләренең җирлекләренең иң талантлы, иң сәләтле үзешчәннәре белән мактандылар, аларны сәхнәгә күтәрделәр. Конкурс дәвамында 400дән артык үзешчән чыгышын карадык. 3 ел паузадан соң бу елны без шундый әзерлекле, мотор күмәк номерлар күрдек. Без бүген сөенче алу йоласын күрсәтәбез. Бу йоланы без түгәрәк уен журналынан таптык та, бик ошады. Күләмендә түгел, эченә күбәеп сыйдырады. Шуңа текст яздым да, авылдашлар белән җыелышып, шуны безнең концертыбызда күрсәтергә булды. Milli мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңаеннан җирлеккә хас йолаларны күрсәтү бурычы да йөкләнгән иде. Авыл җирлекләре сөенче алу, өй юу, кыз зату йолаларын күрсәтте. Күмәк биюләр, күмәк җырлар күп булды. Авылдашларыма бик зур рәхмәт. Алар бик нык тырыштылар. Biz эштән соң аларның семьялары бар, гаиләләре бар, эшләре бар. Маллары бар, һәрберсен ташлап, көндә сайын репетицияларга йөреп, бик нык әзерләнеп, шушылай матур чыгыш ясый алуыбызга без бик шат. Смута концертлары инде безне элеклектән берләштереп, бергә җыеп, авыл халкын сәхнәгә мендергән концертлар. Менә безнең Шишмә фольклор ансамблебез бик күптән эшләп килә. Шушы апаларыбыз безнең барлык милли биюләребезне, милли җырларыбызны сәхнәгә мендерәләр, яшьләргә тапшыралар. Район башлыгы Альберт Хуҗин үзешчәннәргә соклануын белдерде һәм рәхмәтен җиткерде. Мөслимнең аның бит табигаты да бик матур. Бөтенләй бер гармоничный, шунысыман биючеләр дә бик матур, җырчылар да һәм төрле бөтен нәрсәгә куймады, сәхнәгә нәрсә белән чыкмады, бөтенегез дә искиткеч матур булды. Барыгызга да менә шул безгә шундый зур матур бәйрәм бүләк иткән өчен башны иябез. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт батырлык алып сәхнәгә чыкканыгыз өчен. Безне сөендергәнегез өчен. Смотр конкурс нәтиҗәләре буенча Үрәзмәт авыл җирлеге 3нче урынны алды, Тойгелде 2нче, Мәлләтамак авыл җирлеге 1нче урынга лаек булды. Әлеге җирлекләр 15, 20 һәм 25 мең сумлык сертификатлар белән бүләкләнде. Уңышлы чыгыш ясаган Иске Карамалы, Баланлы, Михайловка һәм Крашуран авыл җирлекләренә 10 мең сумлык сертификатлар тапшырылды. Римма Авзалова, Динар Туретдинов, Мөслим телевидениесе.